Эльмира Мировна, исәнмесез? Хәерле көн. Хәзерге Россиянең 23 төбәгенә 121 меңнән артык кеше Курскидан күчерелгән, 120 вакытлыча тору урыны булдырылган. Шул исәптән Татарстанга да күчеп килүчеләр бар, алар нигездә социаль учреждениеләрдә тора. Күчеп килүчеләр өчен республикада нинди шартлар булдырылган? Дөрестән дә беренчедән безгә өлкән кешеләр, ялгыз калган кешеләр мәҗбүр булган алар үз урыннарын, үз яши торган урыннарын калдырып, безгә килделәр. Без аларны безнең ике социаль учреждениеларга урнаштырдык. Бүгенге көндә бер атнадан артык карантинда булачак. Алар беренчедән коллектив белән таныштылар, кем аларны социаль хезмәткәрләр, кем аны интернатларда карый. Эльмира Мировна, күчеп килүчеләрне эш белән тәэмин итү мәсьәләсе ничек карала? Мисал өчен, КАМАЗ заводы гына 1500 кешене эш белән тәэмин итәргә әзер дип белдергән. Шулай ук Казанның дары заводына да эшчеләр кирәк. Күчеп килүчеләр тагын кайсы тармакта эшли ала? Республикабызда 1000-нән артык эш бирүчеләр бүгенге көндә үз урыннарын бирә алалар. Эшли торган беренчедән эшчеләргә, инженерлар, технологлар кирәк безгә. Эшчеләр арасында күбрәк слесарьлар, электрогазосварщиклар, электриклар, фрезеровщиклар. Чөнки безнең оешмалар эш урын гына түгел, торырга да урын бирә алалар. Әтик КАМАЗның бер бүлмәле квартирлары бар, арендага бирелә торган 2 бүлмәле квартирлары бар. Һәм шулай ук общежитиеларда урын бар, койка-местлары бар. КАМАЗ гына түгел, ул КАМАЗ, пороховой завод, аннан вертолет, авиация заводы, Иликон заводы безнең Казанда. Һәм безнең авыл хуҗалык оешмаларында да, бөтен районнарда күчеп килә торган кешеләргә эш бирергә әзер. Эвакуацияләнүчеләрнең күбесе өлкәннәр, алар өчен чит җиргә күченү бигрәк тә кыен. Курс өлкәсеннән килүчеләр белән психологлар һәм белгечләр шөгыльләнәме? Дөрестән дә менә безнең психологлар да интернатта, социаль хезмәткәрләр беренчедән, аннарысын воспитательләр, алар өлкән кешеләрнең бөтен алар документлар белән килделәр. Без аларның тарихын беләбез. Кая кем яшәгән, ничек интернатка эләккән, ник шулай менә шундый картлык көннәрендә үзе генә калган кешеләр. Һәм алар белән сөйләштек. Һәрбер кеше белән белгечләр сөйләшеп уздылар. Һәм алар өчен аерым программалар төзелә. Шуңа күрә без әйттек инде, кичке ашта без алар белән таныштык. Эльмира Мировна, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.